Дәваханада тынлык. Тәрәзә янында ямаулыклар салынган халат кигән бер карчык басып тора. Ул тырышып тышны күзәтә. Күзләрендә яшьләр. Әйе, улым мине бөтенләй онытты ахрысы. Хәл белергә килми, телефоннан шалтыратмый. Балалары белән бер хәл булды микән? Эшендә авыр хәлләр килеп чыккандырмы? Яисә үзе авырыймы икән? Бу сораулар баш миенә энә булып кадалалар да, йөрәккә чакылы үтеп, инде анда шәншә башлыйлар. Палатада бергә яткан ахиретләре янына көн сайын диярлек якыннары килгәләп тора. Уллары, кызлары, хәтта кияүләре, киленнәре дә килгәли. Соңгы килгәндә улы уңайсызланып, тапочка алып килергә онытканмын. Икенче килгәндә тапочкада халат та алып килермен, яме? Дигән иде. Онытты бугай. Ярый әле дәваханада иске булса да тапочка таптылар. Кияргә биреп тордылар. Төнлә йокыга ятканда Рәзинә карчык йын уйыгын салмый да. Чөнки ни өчендер аяклары өши кебек. Җаны өшегәнгә аяклары да өшү тойганын ул үзе дә аңлап бетерми төсле. Бер карасаң, коридорга сирәк чыгам, урамга бөтенләй чыккан юк. Тапочкасыз да һич уңайсыз түгел бит, дигән уйлары улын якламакчы булды ахры. Ашарга барып йөрү юк, санитаркалар китерә. Процедураларны палатада гына ясыйлар. Система куярга шәфкать туташлары үзләре керә. Ә миңа ятарга, ял итәргә, хәл җыярга гына кала. Соңгы килгәндә улы кыенсынып кына: "Беләсеңме, шундый четерекле эш бар бит әле. Ничек башларга да белми торам", диде. "Турысын әйт, балам, ник үзеңне борчыйсың?" "Берүк минем хакта начар уйлый күрмә инде. Дөнья катмарлы, буталчык, синең фатирың буш тора. Ә син айлар буе дәваханада ятасың, ширлисең. Фатирыңа күз кулак булырга кирәк. Без иптәшем белән уйлаштык та, дәваханадан чыккач үзебезнең янга алырга булдык. Балалар да шатланырлар. Беләсең ич, алар сине бик яраталар." "Ныклап уйладыгызмы соң, балам? Ширле олы кешене карау бик җиңел эш түгел." "Уйладык, әни, ныклап уйладык. Менә мин тиешле кагазьләр дә алып килдем. Фатирны сатырга кирәк. Буш тора ич, ә утка, суга, газга, башкасына түләргә кирәк. Квитанциялар килеп кенә тора." "Анысы шулай инде, улым. Пенсиясы да бит аның чукынмыш, ашарга җитсә, түләүләргә җитми. Кием салым алу турында әйтеп тә торасы юк." Рәзинә карчык күп уйлап тормады, улы хакына дип тиешле кагазьгә имзасын куйды. Бу имзаның чын хакы турында Рәзинә карчык уйлап та карамады. Эш башкачарак икәнен башына да китермәде. Бу хәлдән соң көннәр генә түгел, бәлки айлар үткәндер, ә улыннан бер хәбәр юк. Үзе дә килми хәзер. Палатада бергә яткан әбиләр генә: "Борчылма, Хирәт, эше күптер, эшләре беткәч тә килер, хәлеңне белер, күчтәнәшләр төяп килер, хәтта яңа халат китерер", дип юаттылар. Шире каты шул. Яман шеш дип атала. Соңгы арада саташтыра торган төшләр борчый башлады үзен. Төш сайын диярлек улын күрә, аның кечкенә чаклары, ботка пешереп ашатканы, уйнаганы, мәктәпкә киткәне керә. Зур чаклары да төшенә кергәли, өйләнгән, оныклар алып кайткан чаклары. Рәзинә карчык кулыннан килгәнчә ярдәм итеп торды. Җыйнаштырган акчаларын бирде,
оныкларын карашты. Акчасы үзенә җитмәсә, җитмәде, улының гаиләсенә ярдәмләште. Докторлар шир турында бер сүз әйтмиләр, бары тереләчәксең, әбекәй, озакламый тереләчәксең, оныкларыңның туенда йөрәчәксең, диделәр. Даруларның күплеге ярый әле түләүле түгел, буларның барысында эчеп барам да ул, ашказаным ни эшли икән? Бу хаклы химия үзе агу булмаса инде, дигән уйлар башына еш кына кирип чыккалый. Улы дәваханага килмәсә дә, табибларга еш кына шалтыратып: "Сез бит шире бик начар, озак тормас дигән идегез, ул әле дә үз аягында", дип үпкә белдергәли. "Без күрәләтә кеше үтерә алмыйбыз", дигән табибка ул: "Үзегез әйткәнгә генә кабатлыйм, үтерергә кушмыймласа", дип ачуын чак яшерә. Рәзинә карчык әле исән, ул улы турында уйлый, аның хәле өчен хафалана, борчыла. Менә улы килеп керер, хәлләрен сораштырыр. Үзе турында сөйләр, күчтәнәшләр бирер, яңа халат китерер кебек. Тик палата ишеге хаман улын күрсәтми. Улы килсә, күптән килмәгәнен дә кичерер, авыр сүз әйтмәс, хатта зарланмас иде. Соңгы көчен биреп, ул кабат караваттан тора, тәрәзә каршына бара һәм озак тышны күзәтә. Түземлеге инде бетә дисәң дә, бу чаклы түзем кеше булуы ширле кеше өчен бик гаҗәп хәл. Ул әле өметен үзмәгән. Ул улын көтеп алырга тиеш. Ул килер, һич килми калмас. Килми калуы мөмкин түгел. Ул бит улына бар тырышлыгын, җанын, йөрәген жәлләмәгән, мөмкинчелеген, хәтта саулыгын да биргән. Тәрәзә әллә яшьләрдән парлана, әллә тышны томан каплаган, инде урам күренми диярлек. Ана улын көтә. Ул сабыр итә. Ананың түземлеген искә аладыр инде Ходай. Аны үз янына алмый. Рәзинә карчыкның узак итеп тәрәзә каршында яшьләр агызуын күргән санитарка гына: "Ник соң дөнья шундый мәрхәмәтсез, буталчык? Изге җаннардан да ничек игелексез бала туа?" дип үзенең күз яшьләрен яшерә.